дуслар, мин тарихка бай булган шәһәрдә яшим. Казанның һәр урыны, һәр почмагы мавыктыргыч вакыйгаларга бай. Мин сезне нәкъ менә шул таныш һәм таныш булмаган урыннар белән таныштырачакмын. Сәяхәтебезне башлыйбыз. Казаныбызның иң серле биналарының берсе ул Сөембикә манарасы. Париж Эйфель башнясыннан, Нью-Йорк Азатлык һәйкәленнән башка була алмаган кебек, Казанны да Сөембикә манарасыннан башка күз алдына китереп булмый. Манараның биеклеге 58 метр. Ул бик борынгы корылма. Һәм игътибар итсәгез, манара бер якка авышып тора. Шуңа күрә дә ул дөньядагы берничә авып баручы корылма исемлегенә кертелгән. Ләкин манара бар дип бердән борчылырга кирәкми. Хәзерге вакытта аның авышып баруын төзүчеләр туктатканнар. Һәм белгечләр фикеренчә, әлегә аңа авы куркынычы бер дә янамый. Кем соң ул Сөембикә? Ә нигә бу корылманы Сөембикә манарасы дип йөртәләр соң? Сөембикә ул Казан ханлыгының соңгы патшабикәсе. Ул бик зирәк, акыллы һәм шибәр хатын-кыз була. Безнең вакытка аның белән бәйле риваятләр, легендалар һәм җыр-бәйтләр килеп җиткән. Хәзер шул риваятның берсен сезгә дә сөйләп китәм. Рус патшасы Казан ханбикәсенә гашыйк була. Аны хатынлыкка сорап яучылар җибәрә. Сөембикә үз шәһәрен, туган җирен ташларга риза булмый. Шуннан соң патша Казан ханлыгын яулап ала. Сөембикә патша халыкка һәм шәһәргә зыян китермәсен өчен аңа кияүгә чыгарга риза була. Ләкин бер шарт белән. Казан ханбикәсе рус патшасына 7 көн эчендә бик манара төзергә куша. Патша осталарын җыеп эш башларга буйыра. Осталар беренче көнне манараның беренче катын, икенче көнне икенче катын төзиләр. Шулай итеп, 7 көн эчендә 7 катлы биек манара пәйда була. Сөембикә патшадан манарага менеп шәһәр һәм казанлылар белән саубуллашырга дип рөхсәт сорый. Патша әлбәттә каршы килми. Манараның иң өске катына менгәч, ханбикәнең йөрәге дулкынланып китә. Аның һич тә моннан туган җиреннән, шәһәреннән китәсе килми. Шуннан соң Сөембикә манарадан аска ташлана. Ләкин шуны онытмагыз, дуслар, бу бары тик риваят кенә. Ә чын тарихны, тарихи фактларга, вакыйгаларга таянып, укып кына белеп була. Туган як тарихын өйрәнегез, дуслар. Сау булыгыз!